Тезләрем болашактан ук сызлый минем, дип тезләрен сыйпап куйды караватына, аякларын сузып утырган Нәфил апа. Эй, безнең күргәннәр, хәзер генә бит ул балаларны өф итеп үстерәләр. Без үскәндә, безгә бер генә кадердә булмады инде. Мин сораулы карашымны апага төбәдем. Ник алай дисез? Соң шулай булмый. 10-11 яшьлек балаларны ни йөрәкләре белән кыш уртасы кара таңнан мәктәпкә дип 5 чакрым җиргә чыгарып җибәрергә була ул. Менә шул вакытларда өшегәннәр килеп чыга инде хәзер. Әле уйласам, уйлап китәм. Нәфил апа белән танып шифаханәсендә таныштык. Бүлмәдәшем миннән 10 яшькә олорак, бик теремек һәм сүзчән булып чыкты. Күрше авылга 5 чакрым йөреп укыдык без, дип сүзен дәвам итте Нәфил апа. Басу урманнар аша туруга йөридек бит. Анда бит багана сайын ут янып тормый иде. Дөм караңгыда я пычрак ярып, я көрт ярып бара идек. Кышын булса да ат юл гына була иде. Кар яуса ансы да юк. Интернатны без 6-нчы классны бетергәндә генә төзеп бетерделәр. Аннан инде интернатта яшәдек. Атнага бер ялга гына кайта идек. Бу хәл 60-нчы елларда булды. Минем 5-нче классларда укып йөргән чагым. Мәктәпкә иртәнге 7дән чыгып китә идек. Авыл балалары барсы бергә җыелышып барабыз. Дөм караңгы була иде без чыгып киткәндә. Ул вакытта бала чагы күп, йорт сайын 5-6 бала иде бит. Әлеге сыман берне табып, Аллага табынган сыман табынмадылар безнең әниләр. Алдан факеллар тотып олы класс малайлары бара иде. Артларыннан кыр кызлары кебек тезелешеп, бөтен ыбыр-чыбыр. Киштән таяк башына иске чүпрәк чапрак урап, тыгызлап бәйлиләр дә аны керосин флягына батыралар иде. Иртәнгә факеллар әзер. Соңга калырга түгел инде. Аерылып калсаң бетте. Караңгыда юл да күренми, бик куркыныч та. Ул елларны бүреләр бик күп була торган иде. Сарайларны башына хәтле кар басып китә. Төнлә хәтта сарай башын тишеп кирип, күп кешеләрнең сарыкларын булган очракларны сөйлиләр иде. Озакламый яңа ел дип йөргән көннәрдә иртән киенеп чыксам, барсы да киткәннәр икән инде. Соңга калганмын. Авыл буйлап барам, шулай бер кеше күренми. Кайсы бер йорт тәрзәләрендә ут яна, кайсысында юк та әле. Дөм караңгы. Әлеге сыман багана сайын ут юк иде шул. Җитмәсә буран иде ул көнне. Безнең авыл урман эчендә утырганга башта бик сизелмәде. Шул чак өйләреннән классташым Рәсимә дә килеп чыкты. Ул да соңга калган икән. Киттек икәүләп. Нигә шунда кире генә борылмаска да бит? Күрәселәр булган инде. Бик барасы да килгән иде, чөнки яңа елга әзерлекләр бара, репетициялар була. Бик күңелле иде бит ул заманда. Киткән балаларның эзләре ярылып ята. Барабыз шул эзләрдән. Башта урман эченнән тауга менәсе, аннан зур басуны үтәргә кирәк. Урман эчендә тыныч иде. Эзләр дә күренеп ята. Тауга барып мендек, басу башланды. Бик еракта томан эчендә булып, факел утлары да күренде сыман. Без кыюлана төшеп, адымнарыбызны тизләттек. Башкаларны куып җитәргә исәп. Тик басу уртасына якынлашкан саен буран кытыра бара. Отлавы авырайганнан авырая. Арыдык. Башта тирләгән идек. Каршы җилне җиңәрлек түгел. Кар бөртекләре вак кына энәләр сыман биткә кадала. Күзне ачарга да бирми. Алдагы эзләрне кар күмеп бетте. Басу өсте тип-тигез, бер нинди эз дә күренми башлады. Без һаман атлыйбыз әле. Ниһаять, бара алмавызны аңладык. Кирегә борылырга булдык. Булай хәд җил арттан эти. Атлавы җиңелрәк. Тик җил пәлтә аша үтеп кисәгенә инде. Тирләгән арка туңа башлады. Анысы бер бәлә, бераз атлау белән юнәлешне югалттык бит. Рәсимем бер якка күрсәтә. Миңа ул як бөтенләй дөрес түгел кебек. Юк димен, анда барсак туңып үләбез. Кызый, безгә бу якка кирәк. Башта Рәсимә мине тыңламый китергә булса да, бераз баргач мышнап төшеп мине куып җитте. Инде туңдык, тез башларының әрнүләре, пима эшләренә хәтле кар тулды. Төн әз генә сыйкланды, таң атканы сизелә башлады. Бераз яктырды.
Буран туктарга да уйламый. Шул вакыт еракта ак кар өстендә селкингән ике ноканы күреп калдык. Башта кешеләрдер дип уйладык. Тик кешегә һич тә охшамаган бит булар. Бүреләр дигән уй мыемны ярып үтте. Әйе, бу чыннан да бүреләр иде. Бер мәл ни эшләргә белми югалып калдык. Куркудан елаганым да истә юк. Якында салам эскерте күреп, бата шума шул эскерткә таба йөгерәбез. Артка борылып карау юк. Мин буйга бәләкәй, ябык кына, чытырыш кышчык идем. Авыл баласының бөтен шөгыле чабу да үрмәләү бит. Авыл урман ичендә булгач, безнең бөтен балачак урманда, агач башларында үрмәләп үткән. Эскертнең кар сыланмаган җиреннәнрәк чытырдап ябышып өскә үрмәлим. Саламнар өзелеп чыга. Кулны эскертнең иченәрәк батырып, ябышып үрмәләп менеп киттем бит әй. Худайның рәхмәте. Үзем ышанмый торам, менә агылуыма. Портфелем җирдә унап калды инде. Рәсимә гәүдәгә таза кыз иде. Менәлми генә бит үрмәлидә шуып төшә, үрмәлидә кире шуып төшә. Эскерте дә басылган булса да бик биек булган икән. Бүреләр якынлашканнан якынлашалар. Рәсимә, тиз бул дип кычкырам. Килеп җитәләр дим. Ярдәм итәргә кулымны сузам. Буй җитмәй. Үзем чак яңадан очып төшмәй калдым. Рәсимә саламга ябышкан, куркудан калтырый, шул арада муенымдагы шарф исемә төште. Тиз генә сүтеп алдым да бер башын аңа суздым. Бер кулы белән шарфны тута-тутуын, тик кулы шуып китә. Үзем һаман куркудан дер-дер калтырыйм, сал бияләйләреңне дип кычкырам. Бүреләр белән эскерт арасы инде 200 метр чамасы гына калып бара. Менә хәзер чабып килерләр дә, эскерт башына ук менеп җитерләр кебек. Кулыңа ура! Дип кычкырам. Рәсимә шарфны бер кулына урап, икенче кулы белән саламга ябышып, ниһаять тырышып-тырмашып үрмәли башлады. Шарфым да юкагына, өзелеп бара кебек. Шул вакыт каян миңа көч килде икән, исемә төшкән сайнап торыйм. Башка вакытны булса, көчем җитмәс иде. Аякларымны салам эскертенә батырып, классташымны сөйрәдем шулай. Кинодагы кебек булды. Соңгы минутта Рәсимәне тартып ала алдым. Әллә нык куркудан, әллә менә алу шатлыгыннан икәүләшеп, кочаклашып елыйбыз. Ике бүре эскерт янына килеп җиттеләр инде. Без аларны күрмибез күрүен. Эскерт биек, тик беләбез, сизәбез алар монда. Ара-тирә чинап куйганнары ишетелә, эскерт төбен тырнаганнары ишетелә. Эскерт башында җил тагында көчлерәк булды. Тотынмыйрак торсаң, очырып та төшерер. Күшеккән куллар белән карны чыкып, саламлы җиргә оя сыман ясап шунда утырдык. Туңган кулларның аякларны уа-уа елыйбыз. Ничек кайтабыз инде? Ни эшлибез инде хәзер дибез? Нигә генә кайтып китмәдек соң дип үкенәбез. Бүреләр дә тик тормаган кебек, эскерт төбен казыганнары ишетелеп тора. Менә эскерт җимерелеп төшер кебек тоела безгә. Инде көн дә яктырды. Буран да кинәт тынып калды. Оябыздан башны гына чыгарып тирәкне күзәтәм. Әнә, еракта безнең авыл урманы күренә. Тик тирә-якта ник бер адәм заты булсын. Эх, ул вакытта әлеге телефоннар булса, кая инде? Өшүдән һәр күзәнәк дирилди сыман. Рәсимә күмшәеп утырганда, әллә өшүдән, әллә елаудан кызарган күзләрен зур ачып катып калган. Без булай утырсак, безне беркем күрмәячәген, туңып үләчәгебезне аңлыйбыз, тик чыгарга куркыта. Бүреләр һаман эскерт тирәл йөриләр. Кыйланып эскерт читенәрәк шуып килеп аска күз салам. Шунда эскерт төбендә яткан аш бүренең күзләре белән очрашам. Ул яткан җиреннән кинәт сикреп торды. Тәнем эсселе суыклы булып китте. Арт белән генә кире уяга шуам. Үлем белән күзгә күз очрашу иде инде бу. Дер-дер калтырап, Рәсимәгә елышам. Бу куркыныч төш кебек. Уянасы килә. Бер вакыт җылынды. Аяк-куллар ут булып яна башлады. Рәхәт, йокы килә. Тик йокларга ярамаганны аңлыйм. Тагын бер чыгуымда кинәт юл буйлап китеп барган җигүле атны күреп калдым. Хуҗасы чанасына кырын яткан булса кирәк. Шуңа бик күренмәй. Ат үзе генә булмый бит дип уйлыйм һәм бар көчемә кычкыра башлыйм.
Кышкыруым елау катыш, тавышым да чак чыга. Рәсимә шык әйдә, кычкырыш димен. Рәсимә дә үрмәләп чыга. Икәүләп кычкырабыз. Кызыл шарфымны кулыма тотып, булгап кычкырам. Атлы шул чак туктады. Туктады да, толып кигән бер кеше чанасына тезләнеп безгә таба карап тора башлады. Аннан атын безнең якка борды. Безнең шатлыктан ни эшләргә белмибез. Тизрәк төшеп, каршы йөгергә әзербез инде. Килеп җитәрәк кенә эскерт төбендә яткан бүреләрне күргән ул. Алданрак күргән булсам, авылдан ярдәмгә тагын берәрсен чакырган булыр идем, дип сөйләгәне хәтердә калган. Толыбының якасын тургызып куеп, чыбырткы шартлатып, каты кычкырып, хатта сүгенеп килгән кешене күргәч, бүреләр бер читкә тайпылдылар. Абзый эскерткә якынрак килеп, бүреләр белән ике арага атын бастырды да, "Тиз генә төшегез, утыргыз чанага", дип кычкырды. Үзе бу вакытта хаман бар көченә кычкырып, һава ярып, чыбыркысын шартлатып торудан туктамады. Эскерт башынан шуып төштек, тик Рәсимә аягына баса алмаслык булып туңган иде. Йыгыла, чак чанага барып ауды. Соңыннан дәүханәдә ятты озак кына. Шунда гына абзый атын бурып, авыл ягына карый чаптырды. Көрткә бата шыма барган атны бүреләр ике яклап бераз узатып килсәләр дә, һөҗүм итәргә кыймадылар. Авыл якын булгангамы, башка сәбәп беләнме, кинәт туктап, кар өстенә утырып калдылар. "Эй, балакайлар, туңып үлә идегез бит", дип сөйләнеп, абзый безне өстеннән салган толыбына төреп утыртты. Юл буена исе китеп, "Ват бүреләр, ват сиңа бүреләр", дип сөйләнгәне үз күргәненә үзе дә ышанмаган кебек иде аның. Бу абзый кайда яшәгәнемне сорап, мине әниләргә кертеп тапшырганын төштә генә кебек хәтерлим. Без килеп кергәндә әни тыныч кына мич алдында көлшә пешерә, әти төнге каравылдан кайтканда иртәнге чәйне эчеп утыра иде. Кызганычка каршы, күрше авылдан булган бу абзыйның исемен онытканмын. Инде күптән гүрияседер. Бу хикәям рәхмәтләрем дуга булып барсын инде безне үлемнән коткарган бу изге бәндәгә. Җаннары җәннәт турында була күрсен. Җиңел булмады безнең тормыш. Бала чактан ук. Шулай булса да, әти-әнигә бер үпкәм юк. Җаннары җәннәттә булсын, дип тамамлады сүзен Нәфилә апа.